Хәерле көн, хөрмәтле ханымнар, апалар, сеңелләр. Бу очрашуга мин бик шатмын. Һәм инде сезнең рөхсәт нигезендә иң беренче итеп безнең республикабызның президенты Рөстәм Нургали улы Миңнехановның котлау хатын укып китәр идем. Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Нургали улы Миңнехановның 6нчы Бөтендөнья татар хатын-кызлары форумында катнашучыларны сәламләве. Хөрмәтле ханымнар һәм туташлар! Сезне чын күңелдән Татарстан башкаласы Казанда кайнар сәламлим. Милләтебезгә хас затлы сыйфатларга ия булган акыллы, тыйнак, белемле, эшчән, уңган асыл затлар халкыбызның йөз акыллыгы. Хатын-кызларга зур ихтирам күрсәтү, аларның дәрәҗәсен тиешле биеклеккә күтәрү халкыбызның матур гадәте. Сезнең кулларыгызда гаилә учагы, балаларыбызны тәрбияләү, халкыбызның әхлак нигезләрен буыннан буынга тапшыру. Ана сөте белән сеңгән миһербанлык, җылылык, бишек җырларының күчкән мы һәм моң һәм аһәң, туган телебез, бала чактан тыңлаган хикәятләр, гаилә учагында ныгытылган хезмәт сөючәнлек, болар барысы да милли тәрбиянең какшамас нигезләре. Татар хатын-кызлары заман белән бергә атлый. Дөньяның кайсы почмагында яшәсәгез дә, нинди һөнәр иясе булсагыз да, халкыбызга хас күркәм сыйфатларын саклап җәмгыятьтә лаеклы урын тотасыз, яшь буынга милли үзаң формалаштыруында зур хезмәт куясыз. Мөхтәрәм ханымнар һәм туташлар! Хатын-кызларыбызның абруен билгеләп, без сезне ил күрке итеп биялибез, бәялибез. Киләчәктә дә шушы олы исемгә лаек булып, безне горурландырып, көч һәм илһам биреп яшәсәгез иде. Барыгызга да сәламәтлек, гаилә иминлеге, үзегез үстергән балаларыгызның кадер-хөрмәтен тоеп, тыныч тормышта яшәвегезне телим. Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Нургали улы Миңнеханов. Без бик шатбыз. Бүгенге көндә мәркәзебез Казанда шулай җыелып, уртага салып, татар милләте өчен алга бару юлларын эзләү, үзебезләрнең фикерләрне җиткерү шушы форум аша бик мөһим. Шуңа күрә мин инде Бөтендөнья татар конгрессы исеменнән һәрберегезгә үземнең рәхмәтемне җиткерәм. Фикер дибез, үзебезнең бүгенге көндәге шомнарны әйтү, хактан да бит инде ул сөйләшеп калу гына булырга тиеш түгел. Менә без аны монда ташладык та, һәрберебез үзебезгә кирәгебезне алып, шәхсән татар кешесе булып, яки оешма җитәкчесе булып, алып кайтып, әйдәгез әле тормышка ашыру дигәндә дә безнең үзебезнең программалар булырга тиеш, планнар булырга тиеш, тәкъдимнәр булырга тиеш, үрнәкләр булырга тиеш һәм инде рәхмәт тә булырга тиеш. Менә хактан да чыгыш ясаган вакытта мин менә бөтен булган пакетлар арасыннан үзебезнең стратегияне алдым да, һәрбер әйткән фикер нигезендә, шом нигезендә карандаш белән әкрен генә сызып барам. Шуңа күрә, әгәр дә игътибар иткән булсагыз, күп кенә әйберләрне без Дания Фатыйховна белән икәү сөйләшеп утырдык. Хактан да бит инде татар халкының бүгенге көндә алга барырга ниятләр өчен, рухлар өчен без төрле яклап үзебезнең стратегияне эзләдек. Һәм төрле тәкъдимнәр булды. Һәм былтыр үзебезнең президентыбыз каршында Рөстәм Нургали улы, беренче президентыбыз Минтимер Шәрипович якында Үзебезнең милләт җыенында шушы стратегияне кабул иттек. Һәм инде менә бу форумда шушы стратегияне тормышка ашыру нигезендә алып бару. Менә шушы стратегияне дигәндә күп кенә әйткән сораулар буенча иң беренче биттән башлана. Иң мөһим сорауларның берсе: кем соң ул хәзерге татар кешесе? Дөньяга һәм кешелеккә әйтер сүзе бармы аның? Татарлар бу дөньяны оештыруда идеялары тудыра аламы? Заман таләпләрен үтәргә әзерме? Дип менә шуннан башлыйбыз. Һәм без әйтәбез бүгенге көндә, милләт дигәндә телне саклар өчен, динебезне саклар өчен, гореф-гадәтләребезне саклар өчен, милли киемнәребезне, ризыкларыбызны, бәйрәмнәребезне саклап алга алып барыр өчен, безнең өчен бүтән милләт кешеләре эшләр микән? Без аңа әйтәбез, юк. Аларның үз кайгылары, үз гадәтләре, үз тормышлары бара. Без татар буларак аны үзебез генә эшли алабыз. Икенче караганда, менә мин берничә генә сан әйтәм, без былтыр Татарстанның 100 еллыгын үткәрдек. 1920 ел. ТАССР оештырыла. Ул вакытта Татарстанда яши 2 миллион да 900 мең кеше. 100 елдан соң бүген Татарстанда яши 3 миллион да 900 мең кеше. 101 миллионга артканбыз. Татар, милләт, дин дигәндә икенче сан бар. Саклап калу яки саклап калмау турында. 1920 елда 76% халык яшәгән авылда. Бүген 75% халык яши районда һәм шәһәрдә. Менә шушы сорауны әйткәндә без әйтергә тиешбез, әгәр дә авылларыбызда элек без бит инде барыбыз да Советлар Союзы баласы. Мин дә татар мәктәбендә утырдым, беренче класстан башлап, безнең авылда урысча сөйләшә торган бер генә кеше бар иде. Ул кем? Урыс теле укытучысы. Безгә урыс теленә керә торган иде, әйтә торган иде, балалар, китапларны алыгыз, хәзер мин сезгә урыс теле өйрәтәм, дип. Шушындый вакытта яшәгәндә телне, милләтне саклап калу бер тырышлык. Ә бүгенге көндә татар авылларында безнең балалар мәктәптән кайтканда безнең милләт теле белән сөйләшмәгәндә икенче авырлык. Менә бит инде өлкәләргә барганда мин сезгә һәр вакытта да күрсәтәм, кулларыбызны күтәреп. Кирәк булса, әйдәгез, кулларны күтәреп, бәләкәйгә өе башладык. Теге йоклап китмәс өчен дә, сөйләшер өчен дә. Менә без әйтәбез, өч буын. Әйдәгез, кулларыбызны йөрәккә куеп, минем әйткән сорауга бер-беребезне алдамыйча, иң беренче үзебезне алдамыйча, әйдәгез әле җавап бирик, кулны күтәреп, уң кул белән. Менә залда утырган ханымнарның кайсыларыбыз үзләребезнең хәләл җефетләре белән татарча сөйләшә? Беләм. Бу бит иң җиңел сорау. Ә икенчесе, ә кайсыларыбыз үзебезнең балалар белән татарча сөйләшә? Әйбәт. Өченчесе, ә оныкларыбыз белән кем татарча сөйләшә? Менә күреп торабыз бит инде, әйме? Шуңа күрә әле бит әле бу безнең актив. Әгәр дә монда куллар күтәрелмәсә, бүтән халык турында нәрсә сөйләргә була? Менә шуңа әйтәбез, менә бүгенге көндә, менә бу стратегия дигәндә, менә шушы сорауларны без күтәреп әйтәбез. Һәм һәрберсенә үзебезнең җавапларны заман таләпләре нигезендә агым уңаена йөзүчеләргә сүлпәнлектән ничек арынырга була дип максатлар куябыз һәм татар халкының киләчәге хакында хәзерге заман каршылыкларын һәм хәвеф-хәтәрләрен җиңеп чыгу. Быел Бөек Җиңүнең 76 елын үткәрдек, әйме? Хәзер әйтәбез, милләтне саклап калып, алга барыр өчен җиңү турында әйтәбез. Хезмәт кылырга кирәк. Әгәр дә без әйтәбез бүгенге көндә, менә берничә чыгыш ясаучы әйтте, теге процентларга күчерәсем килми. Бер караганда куркыныч процент. Безнең татар кызлары бүтән милләт кешеләренә кияүгә чыга дип. Икенче караганда, Икенче яктан, әгәр дә без милләтлек ягында карасак, үзебезнең гореф-гадәт, бәлки бу безнең бәхеттер. Нигә мин аны бәхет дип әйтәм? Менә безнең кызларыбызны кияүгә биргән вакытта без һәрвакытта да каз бүләбез, әйеме? Иргә бирәбез башны казның, әйтәбез, менә син бүгенге көндә гаиләнең башы, сиңа баш дип. Хатын-кызга яңа чыккан киленгә бирәбез муенны. Һәм нәрсә дип әйтәбез? Кайда муен борыла, шунда баш карый дип. Әгәр дә безнең кызлар татарча, милләтчә тәрбияләгән булса, әгәр дә ул хәләл җефетен үз вакытында никахка бастырып, балаларына татар исемнәре биреп, татар ашлары белән, татар телләре белән бирә икән, бәлки монда да бәхет бардыр. Бу бит процессны бүген берничек тә туктатып булмый. Яки кызны өйгә бикләп куярга кирәк, кияүгә чыкмыйсың татардан башка дип. Яки әле вакыт үтеп китә. Шуңа күрә менә шушындый соң гына дип барып, без алга бара алабызмы соң? Юк. Шуңа күрә тәрбия бирергә кирәк, кызларга да бирергә кирәк, егетләргә дә бирергә кирәк, әти-әнигә дә бирергә кирәк, бөтен нәрсәгә. Шуңа күрә менә бу бүгенге сөйләшүләр вакытында күтәрелгән һәрбер сүзне иң беренче без әйтәбез, үз-үзең һәм йөрәгеңне тыңлый белергә кирәк. Йөрәкне тыңлый, рух турында әйтәбез, йөрәк турында әйтәбез. Ирләр һәрвакытта да дөнья куалар, хатын-кызлар. Менә без ак калфак дибез, бүтән. Менә хактан да бит инде безнең зур горурлык, залда утырган хатын-кызлар арасында фән докторлары, оешма җитәкчеләре, күп балалы аналар, безнең галимнәр, эшмәкәрләр бар. Без әгәр дә теге шушы катлауны алабыз икән, татар хатын-кызлары, татар кызлары һәрбер юнәлештә зурлап күрсәтеп бирелгән. Алар бар. Алар күп. Шуңа күрә менә әйтәсем килә, менә бүгенге сөйләшү шулай матур итеп сөйләшү хактан да безгә нык кирәк булган. Һәм инде әйтәбез, менә бүгенге көндә иң беренче без беренче тапкыр Милли Шурада 21 елны татар халкының бердәмлеге елы дип игълан иттек. Безнең президентыбыз Рөстәм Нургалиевич 21 елны туган тел һәм милләтләрнең бердәмлеге елы дип игълан итте. Шуңа күрә милләтләр дигәндә татар милләте дә бар. Рәсәй күләмендә икенче урын алабыз. Әгәр дә хактан да менә шулай утырып, сөйләшеп, мин нигә резолюцияне бәләкәй генә икенче төрле форматка күчерәсем килә, безнең икенчесе Аллаһ бирсә инде съезд була. Шуңа күрә менә безнең бүгенге сөйләшүдән соң без бәләкәй генә үзебез дә үзгәреп, эш планнары, үзебезнең гаиләләрдә иң беренче алга барырга тиешбез. Һәм инде хактан да алга барабыз дигәндә, безнең өчен быел бик мөһим ел, ул халык саны алу елы. Шуңа күрә татар халкы Рәсәй күләмендә икенче урында тора. Ул без аннан төшеп калмабыз. Ләкин безнең өчен иң мөһиме менә шушы очрашулар аша үзебезнең кабул иткән стратегия нигезендә һәрбер татар кешесенә барып җитеп, һәрбер гаиләдә аңлау тудырып, татарлык өчен зур горурлык тудырып, рух биреп, алга барырга ният. Шуңа күрә менә инде мин инде уйлыйм, безнең бөтен очрашулар да һәрвакытта да аныңа әйләнеп кайтабыз, һәрбер кешегә барып җитеп, үз фикерен җиткереп, аның әгәр дә йөрәгенә салса, шушы сүзләрне, шушы мәгънәне, шушы рухны ул язылырга кем икәнен дә табыр һәм дөрес эшләр. Һәм без әйтәбез инде, тагын безнең өчен бик зур вакыйга, ул 22 ел. Ислам диненең кабул итүенә 1100 ел. Аның өчен без ныклап әзерләнә башладык. Хактан да милләт дигәндә динебезнең, ислам диненең урыны зур. Шуңа күрә Татарстан нигезендә дә ныклап эшләячәкбез. Шуңа күрә мин инде һәрбер килгән ханымга, җитәкчегә үземнең һәм үзебезнең зур рәхмәттән башка хактан да менә тырышып эшләп, шулай җыелып, Казандамы, Чиләбедәме, Оренбургтамы, Астраханьдамы, Калининградтамы, һәрбер шәһәрдә без инде барып, бер-беребезнең күзебезгә карап, җитәкчеләр каршында, халкыбыз каршында зур рәхмәтләр белдереп, зур өметләр белдереп, биреп, күреп, рәхмәтле булып алга барабыз. Һәм менә шуңа күрә әйтәм инде, бүгенге очрашу да бик мәгънәле, бик кирәк, үз урынында да дип әйтә алабыз, чөнки әле менә майның соңгы көннәре җитә, алдыбызда, сөбханалла, милләтебезнең иң күркәм, иң матур көтеп алган бәйрәмнәребезнең берсе Сабантуй бәйрәме дә була. Шуңа күрә анда да очрашып, үзебезнең җыр, моң, спорт аша, милли киемнәр аша, ризыклар аша әле халкыбызга да, бүтән милләт кешеләренә дә күрсәтәсебез бар. Шуңа күрә эшләребез зур. Һәм менә шушы чарадан, форсаттан файдаланып, һәрберебезгә зур рәхмәт белдереп, Алла теләсә, алда да очрашып, менә шулай бер-беребезгә шат булып, кулга-кул тотышып эшләргә язсын. Һәм инде менә мин башта әйткән идем, татар мәкаләләре дип, хәзер аны тагын шуның белән бетерәсем килә. Монда хатын-кыз дигәндә, һәрбер кешегә иң беренче ул безнең әни. Шуңа күрә татар халкы бик дөрес әйткән, җәннәт әниләрнең аяк астында дип. Шуңа күрә менә без инде сезгә зур өметләр баглап, һәрвакытта да сезгә ярдәмче булып, сезнең белән бердәм булып, Алла теләсә, милләтебезне дә алга өндәп бару эшләрендә әле күп эшләр булачак, күп рәхмәт сүзләре булачак.